Менә базарда сөйләшеп торган идем. Кайсы кешеләр белән әйтмим инде сезгә милләтен. Кемдер яратмый. Менә татарны яманлыйсың дип. Татарны яманламыйм. Менә мин мәсәлән әйтәс килә бездә Уралның көньягындагы татарлар, алар мәсәлән кунакчыл, аларга барып төшсәң, алар итмей. Таҗикстанда хатта Сабантуйда таныштым, һәр кайсының адресларын язып алдым, һәр кайсында кунып кунак булып чыктым. Менә әйтмим инде мәсәлән. Бүтән халык инде чагыштырганда кайсы вакытта, әгәр дә ул менә ничек дип әйтергә, алар инде менә мин әйтәсем килә сезгә. Төрлесе бар һәр милләттә. Мәсәлән, мин менә яңа гасырны каршы алырга инде Агыйдел дигән шәһәр бар мәсәлән анда. Инде шунда мин бардым мәчеткәме, кайдамы алар уку алып барганнар икән, шунда дини уку. Шунда бер бабай, әйдә ди, кунакка ди, кунырга, мин дә кунырсың дип китеп бара менә мәсәлән. Хатта ул татар бабай менә мин дә аны аерып әйтмим инде. Бигрәк тә ул менә миңа истә калды. 1989 елны Ленинградта булдым мин, ул Петербургта инде ул вакытта. Анда мәчеттә намазда мәсәлән, шуннан чыгып киләм, бер казак бабай белән таныштым да. Ул адресын бирде, килсәң менә миндә кунырсың, шулай диде. Шулай диде. Үзеңнеке мәсәлән анда бер фән хезмәткәре менә бу мэрга бер хат тапшыра әле, мин ди бер нәрсәләр уйлап чыгардым. Фән ягыннан нәрсә шәһәр җитәкчесенә апарып бир әле, тапшыр диде. Шунда исидә китмәде артык. Алар инде Ленинградта шомар беткәннәр инде. Менә шунда әйтәс килә. Теге урысча 70% соотношение ничек сезгә аларны аңлатырга? Менә ул кайсы вакытта менә мәсәлән Таҗикстанга сөйләдем инде, алар һәр кайсына булып кунып чыктым менә мәсәлән. Шунысы инде менә Төстүбә, ягъни Солилецк, анда миңа Одессадагы абыйымның бер дусы казах. Александр Туманчин дигән. Адресларын язып бирде. Һәр кайсының. Төстүбәдә баргач мин шуны барып чыктым. Алар кич белән җыйналганнар икән. Мин шунасын кич белән килдем дә. Әйтерсең, ни туган шикелле каршы алдылар да. Шунасын анда Одессадан килгәндә туганнары бар икән. Алар миңа адресын биреп киттеләр. Мин инде теге нигәдер әйтмәде, ул теге Александр Туманчин Одессада. Тик менә Төстүбәдәген бирде, Уральскийдагын бирде. Әллә ул Одессаны бирдеме? Мин тик игътибарсыз калдырганмын. Шунысы мин анда инде яңадан Одессага барганда шунда барып чыктым. Кунак иттеләр. Алар инде мине бераз белгәч, кайсы вакытта белмәгән чакта да менә бит Төстүбәдә килдем мин. Кич белән килегез ди, кич белән килдем дә. Кабул иттеләр, кунак иттеләр, бик сыйладылар. Шунда теге биш бармак ашадык. Менә әйтәсем килә, ул менә шул кешедән торамы? Сез үзегезнең фикерегезне әйтә аласыз инде, нәрсәдән тора ул? Менә теге миңа нидә Молдовада Гагаузия автономиясында миңа Гагауза әйткән, ул ди Азия халкы, алар ди кунакчыл ди, Европа халкы алай түгел ди. Бәлки шул да бардыр. Менә шул мин аны бер безнең фән хезмәткәре бер дә шуны тотынмаган бит менә загадки или законы гостеприимства дип мәсәлән шул язса, тикшерсә, нәрсәдән чыккан ул менә. Кайсы кеше әйтә, менә ди, мәсәлән, Кубань, ул якларда яхшы яши халык ди. Алар ди усал ди, алар ди кунакны бик нитмиләр, менә чит кешене бик яхшы күрмиләр ди. Казакстанга бар, мәсәлән, Сибирга бар, салкын җирләргә бар, я мәсәлән, шул бөтер җирләргә. Анда кунакны яраталар никтер менә. Әллә шул теге урысча әйтмешли, ул теге закон сохранения особи түгел жизни, менә шул нәрсәме авыр шартларда адәм баласы бер-берсен ничектер яхшы кабул итеп, бер-берсенә ярдәм итеп, шулай яши, борыннан килгәнме, шул борын заманнан килгәнме, шул нәселдән килгәнме,
Шуны менә әйтә алмыйм инде. Ник әйтәсем килә, менә төрле халыклар белән татулыкта яшәргә кирәк. Чөнки беләсезме, ул кешенең ояты булса, ул менә мәсәлән бер халыкны яман яратмый, кайчандыр яманлаган була. Мин бигрәк тә әйтәсем, менә мөселман халкы, төрки халкы бигрәк тә әйтәсем килә. Бер кайчан мәсәлән аның вәкиле сине якын туган кебек кунак итә. Инде оят ничектер шул теге искә төшә дә, мин бит ул халыкны. Инде кайсы вакытта була, мәсәлән, ул милләтен әйтмичә, кеше үзен мәсәлән шәхсән шулай дип, я кайсы вакытта бездә бар авылда токымны мәсәлән әйтәләр, ул токымда нигәдер менә әле мин Леневка дигән авылга бардым вакытында. Шунда күл янында йөрдем дә, ял итеп кайтып киләм. Бер абзый арбада кайтып килә. Башта миңа утыр диде. Утырдым арбасына, утырасым да килмәй, җәяү кайтасым килгән. Шуннан бер вакыттан узгач әйтә, төшеп китте. Син Бекетеев токымы ди. Каян беләм, мин Бекетеев токымы түгел, алар Бекетеевлар мәсәлән безнең авылда да берсе Валерий дип йөрттек аны. Торадыр. Менә ул Леневкадан икән алар. Ник ул мине анда безнең токыманда юк та инде, бабабыз әллә кашан ишан хәзрәт булып шунда йөргән. Аны хатта истә тоталар. Мин практика булганда газетта, район газетында шунда барган, миңа бер бабай апарды, икенче бабайга, теге инде хәлдән таеп инде картайган, ширләп ул сиридер. Мин исемдә ди, мине бабай турында сөйләп бирде. Шуннан бер вакытта кибеткә кергән, анда да бер апа мине каян икәнне белде, кем икәнне сөйли башлады. Ди, менә 4 хатынын исемен әйтте, балаларын әйтә башлады. Ул вакытта беләләр, хәзер инде Леневка авылда белмиләр инде. Анда безнең бабай, әби безнең шунда җирләнгән Леневкада. Шул Леневка авылында. Хәзер белмиләр. Ул вакытта күбесе хатта бер әйттем бит, Казак бабайы мен теге кыш көнне Тузово дигән станцияга килгәнем. Ашисай совхозыннан Тузово поездга утырга шул бер бабай белән сөйләшеп китте, Казак бабайы белән. Ул инде миңа әйтте, беләм син бабайыңны вакытында. Ул ди, мин без авылда берәү ширләгән, мин аны ди шуны алып кайттым чана белән, ул ди шунда ди нәрсә инде теге Кашпировский кебек давалады инде, шуны сөйләде инде. Менә әйтәс килә, шул менә кунакчылык дигән, ул менә безнең төрки халыкта да нигезендә булган, элекке заманнан килгән. Шуңа күрә менә безнең йортта әйтәм бит, көз көне салкын, мин хәзер балконда хәзер кунадыр, менә ши көнне төн генә кунмыйм. Салкын, бәрбер спальник аннан җил өреп тора, шуңа күрә салкын тиреп итми башладым. Мин суыкта яратам йокларга. Шуны мин искә төшерәм, мин вакытында безнең авылга теге килде дә бер киләләр, аучылар, ягъни охотниклар, балыкчылар. Анда шунда без кинога качып китәбез дә, әтиәннән сорашмыйча, куркып кайтасың. Алар кунакларны яратадыр, шуңа күрә мин аны китеп барам авылда. Бер аучы торам, әллә балыкчымы, мәйтәм, каяк кунырга белми, чөнки салкын бит, шуңа күрә алар инде суык üşөйләр, анда салкын тирә куркалар. Элек уйлаганнар палаткада кунырмын дип, юк. Җиле нәрсә салкын булган без якта, шуңа күрә ул кемдә кунырга белми, мин аны алып кайтам да, мәсәлән, өйдә бездә кунак була, шунысы әти мәрхүмәннән дә сорый, ничек син ди. Мин ди, кайсы ди, йоклыйм ди, әти мәрхүм сорый, üşümисеңме? Мин бер 100 грамм ишәм дә йылынам ди. Ул беләсезме, ялган сизелә икән, 100 грамм ишеп, ул кан тамырларын киңәйтеп, соңыннан тән кеше суына икән, салкын тия икән. Шуңа күрә сез менә мәсәлән ул 100 грамм йылта дип бер кайчан уйламагыз, шуны әйтәс килә. Нәрсә тамамлап әйтәс килә. Кунакчыл булыгыз, әгәр дә менә гадиллек булса дөньяда, мәсәлән, ул сезнең яхшылык эшлисез, берәүне кунак итәсез, яхшылап каршы аласыз. Мәсәлән, авыр шир, анарга авыр шартлар булганда, үзегезгә дә бәлки шул кайтайчак. Шуңа күрә кешеләрне бер кайчан какмагыз, кунак итегез, кулдан килгәнне ничектер минималь шартлар тудырып, анарга хөрмәт итеп, шулай итеп бирегез, бәлки үзегез киләчәктә дә үзегезгә кайтыр яхшылык. Яри, шул белән исән сау булыгыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.